Кичке 7-нче ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Хәбәрсез югалган солдатлар саны тагын бергә кимеде. Аның медальоны исән калган, ул медальонында язылган. Бөгелмәдә ничек итеп берничә минут эчендә сугышта югалган солдатның туганнарын тапканнар. Филүзә Хәмидуллина. Без капчыкта ятмый. Иң күп җинаятьләр, закон бозулар, безнең ау хуҗалыгы төзелеш өлкәсендә. Булар хакында Илдар Сафиуллин. Milli tәрбия балалар бакчасыннан башланырга тиеш. Районнарда туган телдә белем бирүне нинди ысуллар ярдәмендә көчәйтергә җыйналар. Айгөл Бәдретдинова репортажында. Салих Сайдашевка 120. Кеше аңарга музыкант буларак кына түгел, кеше буларак та аңарга тартылган. Татар халкы бөек композиторның туган көнен ничек билгеләп үтә? Илгиз Шакуров. Бүген Татарстанның барлык районнарында һәйкәлләр һәм мәңгелек ут янына чәчәк салдылар. Россиядә 3 декабрь билгесез солдат көне буларак билгеләп үтелә. Истәлекле дата 7 ел элек гамәлгә куелган иде. Быел җиңүнең 75 еллыгы хәтер һәм дан елы уңайыннан бу дата аерым бер мәгънәгә ия. Башкаланың җиңү паркына эстабарлар һәм Росгвардия хезмәткәрләре килде. Татарстаннан фронтка чакырылган 700 мең кешенең 158 меңе хәбәрсез югала. Ел саен эстабарлар яу кырларына, нигездә Ленинград, Түбән Новгород өлкәләре, Кырымга барып изләнүләр уздыра, солдатларның җәсәтләрен, техника калдыклары табалар. Соңгы елларда 20 меңнән артык Татарстан солдатының хәлек булган урыннарын билгели алганнар. Безнең өчен, войсковиклар өчен бик мөһим көн. Чөнки без шул неизвестный солдатларны эзлибез инде. Бер солдатны табыр өчен күп көч кирәк. Күп көч кирәк. Тапмагач бик авыр. Работа довольно-таки тяжелая, потому что... Эстабар булу бик авыр хезмәт, чөнки эзләнүдән тыш егет-кызлар әле төрле һава торышына да түзәргә тиеш. Волгоград далаларыннан Ленинград сазлыкларына кадәр. Сугыш тәмамланып 75 ел узса да, Татарстаннан китеп хәбәрсез югалганнарны эзләү дәвам итә. Бүген Бөгелмәдә Александр Сухомяткин исемле солдатның шәхси әйберләрен туплаган әйберне алып килделәр. 1941 елда Смоленск өлкәсендә югала ул. Барысында хәл иткән 7 минутлык очрак турында Филүзә Хәмидуллина. Здесь нашли фляжку, котелок, ложку. Бу 79 ел хәбәрсез югалганнар исемлегендә булган Александр Сухомяткинның шәхси әйберләре. Аларны быел гына Смоленск өлкәсендә табып алалар. 20 яшьлек Бөгелмә егете 1941 елда фронтка китә. Шул ук елдан хәбәрсез югала. Смоленской оборонительной операциясында санитарный шукырда булган сугышның ин авыр вакыты булды. 41 ел сентябрь айы безнең солдатлар күп үлгән. Пришла похоронка на него. Минем әби бабайларга улыгыз хәбәрсез югалды дигән хат килә. Сугыштан соң әти күп тапкырлар аны эзләтеп тә карый. Төрле урыннарга яза, табагына алмыйлар. Быел Смоленск өлкәсендә эзләнүләр алып барганда 4 солдатның сөякләре табыла. 2 солдат Татарстаннан булып чыга. Аның медальоны исән калган, ул медальонында язылган, ул 1921 елгы туган. Бөгелмәдә Сухомяткин фамилияле туганнарын берничә минут эчендә эзләп табалар. Кайчак моңа берничә ай китә. Ко мне обратилась... Миңа нефтехимик эзләү отряды командиры шалтыратты. 2 солдат Татарстаннан диде. Минем андый фамилияле танышларым бар иде. 7 минут узмагандыр, туганнары табылды. Бүген хәбәрсез югалган солдатның шәхси әйберләрен туганнарына тапшырдылар. Якын арада алар хәзер инде билгеле солдатның каберенә барып кайтырга да планлаштыралар. Бөгелмәдән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Россиядә ковид юктыручылар соңгы тәүлектә тагын 28145 кешегә артты, ягъни кичәге белән чагыштырганда 2800-гә күбрәк дигән сүз. Пандемия башланганнан бирле бу иң югары күрсәткеч. Татарстанда 87 яңа очрак, араларында 18 яшькә кадәрге 2 бала да бар. Иң күп авыручылар Казан белән Ярчаллы һәм Яшелүзәндә, 3нче урында Саба районы. Анда замана ширен 10 кеше электергән. Мәскәүдә соңгы тәүлектә 7750 кеше вирус юктыра. Санкт-Петербургта 3692 очрак, Түбән Новгород өлкәсе белән Карелиядә 500-гә якын. Күрше төбәкләрдә дә хәл киеренке. Ульян өлкәсендә 261, Удмуртиядә 179, Башкортстанда 141, ә менә Чувашиядә 125 очрак.
Коронавирусқа қаршы Спутник V Россия вакцинасының 3700 дозасы Татарстанға келесі отнада қайтырға тиіш. Олар 40 медицина учреждениесіне бөліп биреләчәк. Аны теләгән һәркем бушла ясатала. Прививка алдыннан кешеләрнең сәламәтлеген дә тикшерәләр, ковидка ПЦР һәм антитанчикләргә тест уздыралар. Искәртеп үтәбез, президент Владимир Путин масштаблы вакциналаштыруны тиз арада башларга кушты. Хәзер илдә Спутник V вакцинасы 2 миллион доза җитештерелгән. Премьер-министром Российской Федерации. Россия премьер-министры әлеге вакцинаны төбәкләргә китерү тәртибен рәсмиләштерергә кушты. Шул исәптән төбәкләргә дә бу система бездә җайга салынган. Вакцина килүгә билгеләнгән 40 медицина учреждениесе прививка ясарга керешәчәк. Быел ришвәтчелек нәтиҗәсендә республика бюджетына 300 миллионнан артык зыян килгән. Сабыйны балалар бакчасына урнаштырган өчен дә, дәүләт программасы буенча җир кишәрлеге биргән өчен дә акча сорыйлар. Җитәкчеләр, полиция хезмәткәрләре, судьялар үзләре үк закон буза. Коронавирус икътисади җинаятьләрне ачыкларга комачауламыймы? Тикшерүче һәм тәртип сакчылары белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Поколою КРС отсутствует. Документ буенча монда бер көтү хайван йөрергә тиеш. Чынлыкта бер нәрсә юк. Тәртип сакчысы журналистларга Питрәч районындагы кыңгыр эшне мисал китерә. Хайваны булмаган фермер хуҗалыгына 6 миллион сум акча күчерелгән. Хәзер аның кем кесәсенә керүен ачыклыйлар. Муниципаль районнарда эшләгәндә иң күп җинаятләр, закон бозулар безнең авыл хуҗалыгы төзелеш өлкәсендә, авыл җирлекләрендә, менә шул өлкәләрдә күбрәк күренә. Мәгариф тармагыннан да мисал китерәләр. Балалар бакчаларына электрон чират бар, әмма ул да камил түгел икән. Әйләнеп узучылар табыла. Министерство образования докладывает о том, что Мәгариф министрлыгында хәбәр итүләренчә, электрон чиратта барысы да ап-ачык күренеп тора. Тик баланы урнаштыру өчен ниндидер юлларны табалар, ләкин буларның барысында хокук саклау органнары гына күрә. Кайчакта дәүләт хезмәтендәгеләрнең декларациядагы кереме чыгымы белән тәңгәл килми. Мисал өчен юстиция министрлыгында эшләүче 9 миллион сумга җир һәм йорт сатып алган. Тик ел дәвамында ул моның кадәр акча эшләмәгән. Үзе белдергәнчә, аңа дусты акча биреп торган, кредит та алган. Шулай да банкка айлык түләү суммасы аның айлык хезмәт хакыннан күбрәк. И направлены вновь для рассмотрения. Әлеге эш яңадан комиссияга җибәрелде. Һәм анда бернинди шик тә юк дигән фикергә килделәр. Бездән эшләптер шик бар. Тикшерүчеләр белдергәнчә, ришвәтчелек юнәлешендә закон бозулар узган ел белән чагыштырганда 300 очракка күбрәк теркәлгән. Алучылар саны түгел, бирүчеләр арта. Как правило, взятка-получатель. Ришвәт алучы беренче тапкыр акча ала, ришвәт бирүчеләр күбрәк булып чыга. Монда акча бирүчеләрнең арта баруы күзәтелә. Шундый кыңгыр эшләр нәтиҗәсендә республика бюджетына 333 миллион сум зыян килгән. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Ярчалыда пандемия чорында компьютер томографы эшләми торган, аны ни өчен тоташтырмаганнар? Бу хакта Реальное время сайтыннан укый аласыз. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә ТАССРның 100 еллыгы медальләрен тапшырды. Бу югары дәрәҗәдәге бүлеккә республиканың икътисади, мәдәни үсешенә зур өлеш керткән Мәскәү татарлары лаек булды. Аларның кайберләре Татарстанда туган, күбесе республика белән дустана мөнәсәбәттә. Шуларның берсе танылган кино актеры Борис Львович. Ул республикага еш килә, татар телен өйрәнә. Мәскәүдә зур чаралар уздыру тыелган, шуңа бүлекләнүчеләр 10 кеше генә. Есть много татарстанцев, татар и сторонников Татарстана, которые очень много сделали и делают для нашей республики. И вот сегодня, пользуясь такой возможностью, хотел бы отметить ваши заслуги перед республикой. Инвестицияләр җәлеп итәргә теләсәң, дәүләт белән шәхси партнерлык булдыру зарур. Бу хакта бүген хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә премьер Алексей Песошин белдерде. Мондый проектларны махсус килешү нигезендә гамәлгә ашыралар. Республикада шундый 175 проект бар, 155-е торак коммуналь хуҗалык өлкәсенә карый. Калганнары сәламәтлек саклау, мәдәният һәм ял белән бәйле. Муниципаль шәхси партнерлык үрнәге Ярчаллыда бар. Һәр проектның бизнес планы булу шарты хөкүмәт рәисе. Ул инвесторга да, дәүләткә дә бердәм кызык булырга тиеш. Аксубай мәктәпләрендә туган телне өйрәнүче сыйныфлар, бакчаларда аерым төркемнәре булдырырга кирәк. Бу мәсьәлә турында бүген районда узган зур киңәшмәдә сөйләштеләр. Аны президент каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия уздырды. Аксубайда рус, татар, чуаш халкы яши, әмма мәктәптә чуаш сыйныфлары юк икән. Бу проблема кайбер татар районнарында татар сыйныфлары булмау белән охшаш. Әлегә уңайдан нинди тәкъдимнәр яңгырады соң? Тулырак Айгөл Бәдретдинова. Бу музейны салган вакытта әле ул нигез сакланмаган иде. Аксубайның Иске Кәрмәт авылында Хәсән Туфанның музей йорты бар. 2000 елда ачылган бинада 3000 артык экспонат, 1000 ярымы Хәсән Туфанның шәхси әйберләре. Капкасының менә бу гына була. Менә бу и менә шушы гына капка.
Мультимедия экскурсиялар кырыклап ижады ишара, милли тәрбия халкының тарихын белүдән башлана. Музей дәресләре барабыз балаларга татар теле, татар халкының менә өйләрендә нәрсә булган, нинди бишекләрдә үскән аларның әниләре, аларны аңлатабыз. Болашактан алып барылган милли тәрбияне районның Кояшкай балалар бакчасына килеп күрделәр. Монда татар телендә каршы алалар, әмма күпчелекне тәшкил иткән чуаш балалары өчен айрым сыйныф юк икән. Чуваш балаларның әти-әниләре белән үзләрен балалар бакчасында чуваш телендә тәрбияләргә теләмәсләр идеме? Ахыргы елларда үзебезнең туган телне, татар телен, чуваш телен өйрәнү буенча без инде аңладык, без әзрәк ул эшне эшләп бетерә алмыйбыз. Чуваш класс, татар классы булдыру. Менә бөек мәктәпләр инде әйтик тулысынча туры килә. Балалар бакчаларында да, мәктәпләрдә дә туган телләрне укытуга игътибарны арттырырга. Бу хакта 9 район башлыгы һәм мәгариф идарәсе җитәкчеләре белән киңәшмәдә сөйләштеләр. Әйтик, Аксубайда яңа мәктәп төзү турында сүз бара. Анда русча, татарча, чувашча тирәнтен белем биреләчәк. Форматы буенча ул адымнар комплексына охшаш. Аксубайдан авыллардан соң бу татарларны җыйганнар. Әлегә туган телне укыту буенча иң түбән күрсәткечләр Әгерҗе белән Нурлатта. Соңгысында 255 татар баласының 32-се генә туган телдә белем ала. Марат Әхмәтов бу мәсьәлә буенча ата-аналар белән аралашырга тәкъдим итә. Балаларны туган телне өйрәнүгә кызыксындыру өчен республикада дистәләгән конкурс оештырыла. Тиздән зур предприятиеләр ярдәме белән туган телдә укыткан мәктәпләргә заманча җиһаз кайтарылачак. Килдем дә күрдем, җиңел дип әйтә торган проблема түгел, нечкә бик четерекле проблема һәм әти-әниләрнең күңел рухы белән турыдан-туры бәйләшенә күрә бирегә әле мәсьәләдә ниндидер уңай үзгәрешләр күрү өчен хайран вакыт кирәк булырга мөмкин. Бүген Аксубайда җыелулары очраклы түгел. Район күп милләтле, шуңа монда туган телләрне саклау тагын да катлаулы. Район мәдәният йорты гадәттәгечә кунакларны милли моңнар белән каршы ала. Аксубай районында 48% чуашлар, 36% татарлар һәм 16% башка төрле милләт вәкилләре яши, шулай ук руслар да. Һәм инде әлбәттә аларның бергә дус тату яшәве һәм бер-берсенең милли гореф-гадәтләрен белүе гадәти күренеш. Мәсәлән, чуаш кызы татарча җырлый беләме? Әйе, исенчевать могу. Күрсәтегез әле. Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Мөслимгә бүген татар иҗтимагый оешмалары вәкилләре җыелды. Алар татар халкының үсеш стратегиясе турында фикер алыша. Бу елның августында кабул ителгән документны хәзер гамәлдә тормышка ашырга кирәк. Милли шура рәисе Васил Шайхрази белдерүенчә, бүгенге очрашуның Мөслимдә уздырылуы юкка гына түгел, районда тел, мәдәнияткә кагылышлы күп яңалыклар бар. Киләсе елда бөтен дөнья татар авыллары Сабан туенда биредә уздырырга җыйналар. Бүгенге очрашу күзгә күз карап фикер алышу форматында оештырылды. Татар халкының үсеш стратегиясын тормышка ашырганда чит өлкәләрдә яшәүче татарларына борчыган мәсьәләләрдә хәл ителергә тиеш. Һәр елны инде ул гадәткә кергән иде, ноябрь ахырларында, декабрь башларында бөтен ил күләменнән, дөнья күләмендәге безнең иҗтимагый оешмаларыбызның җитәкчеләрен Казанга җыеп, уртак максатлар билгеләү өчен, тәҗрибә уртаклашу өчен бер мәйданчык барлыкка китерә идек. Ләкин инде бу авырулар аркасында бу ел ул мөмкин булмады. Шуңа күрә без шундый форматка күчтек инде. Бүген татар дөньясы тасырның халык артисты, танылган композитор Салих Сәйдәшевнең тууына 120 ел тулуны билгеләп үтә. Ул бөтен гомерен татар музыкасына багышлаган шәхес. Профессиональ татар классик музыкасына нигез салучы. Беренче татар музыкаль драмасы Зәңгәр шәлгә дә көйне ул язган. Бу көннәрдә халкыбызның моңлы улына багышланган бәйрәм чаралары көтелә. Сәйдәшне бүген ничек искә алулары турында Илгиз Шәкүров. Декабрьнең шатнама салкыны, кояшлы Казан күге. Күңелләрдә бүген Сәйдәшнең кояшлы вальс яңгырый. Аның көенә татар җәмәгатьчелеге Башкала үзәгендәге һәйкәл янына җыелды. Шуннан да композитор үзенең иҗатын башлап җибәргәндә, без инде әлбәттә Салих Сәйдәшевнең иҗатын барламыйча ул эшкә дә алына алмыйбыз. Чөнки ул безнең татар профессиональ музыкасына нигез салучы. Гомумән алганда аның иҗаты әлбәттә безнең милли мирасыбыз дип әйтергә кирәк. Салих Сәйдәшев 1900 елның 3 декабрендә Казанда туган, бөтен гомерен татар музыкасына багышлый. Татар театрында яңа жанр булдыручы да. Беренче музыкаль драма Зәңгәр шәл 100 елдан артык сәхнәдән төшми. Ул инде шул кадәр безнең татар халкының дахи булып тора. Мәңгү үлмәс Сәйдәшебез ул. Менә без гадәттә без мисалга әйтәбез, мәсәлән, шигъриятта безнең Тукай булса, музыкада безнең Салих Сәйдәшев. Ул өчен музыкаль мирасы ул бүген дә бик безнең актуаль, бүген дә
Салих Сайдашев бүтін біздің шараларда, концертларда ол яңгырый. Сүнгән йылдызлар, ил, наемщик, тагын дистәләгән сәхнә әсәре. Сәйдәшев профессиональ татар классик инструменталь музыкасына да нигез салган. Әдрән диңгез җырларым, хуш авылым җырларын танымаган кеше сирәк. Сәйдәш язган әлеге кызыл армия маршын бүтін дөньяда беләләр. 1941 елда Татарстанларны фронтка шушы киясында озатканнар, 45 елда каршы алалар. Марш безнең көннәргә дә килеп җиткән. Аны көн сайын Казан вокзалына поездлар кайтканда ишетергә мөмкин. Композитор истәлегенә Милли музейда күргәзмә дә ачылды. Анда Салих Сайдашевның төрле рәссамнар иҗат иткән портретлары, сыннары тәкъдим ителә. Менә шушы залда бит инде бөтен әйбердә күрсәтеп булмый Салих Сайдашев белән бәйле әйберләрне, әмма анасын подлинный экспонатлары да бик аз. Ничектер җиңел. Русча әйтсәң, не перегруженная выставка. Татарстанның халык рәссамы Рифкат Вахитов күргәзмәдәге иң зур портретның авторы. Милли композиторлар арасында иң якыны, иң яратканы, аны художник буларак, портретист буларак инде ясамыйчы, эшләмичә булдыра алмады. 7 декабрьдә Сәйдәш мәдәният үзәгендә Сәйдәшевкә багышланган тагын бер күргәзмә ачылачак. Татар халкының моңлы улы белән бәйле истәлекле чаралар Казанда декабрь уртасына кадәр дәвам итә. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Россиядә әбүнәчеләр 10 көнлеге башланды. 13 декабрьгә кадәр газет-журналларга ташламалы бәядән язылып була. Пандемия чорында өйдән чыкмыйча гына ни рәвешле басма матбугат алдыртырга мөмкин соң. Моны Инзилә Хусаинова белеп кайтты. Берничә минут элек безнең яңа саныбыз типографияннан менде. Инде ул безнең укучыларыбызга Алла бирсә икенче атаның башында барып җитәчәк. Сөембикәнең яңа саны басма станоктан төшәргә тора. Язылучылар санын арттыру өчен алар конкурслар уздыра, саллы бүләкләр уйната. Журналны яздырып я сатып алып укысыннар өчен язмаларга социаль челтәрләр аша җәлеп итәләр. Безнең редакция яңа акция игълан итте. Языл һәм сәламәт бул. Biz jurnalımızga yazılışçılar arasında Skandinaviya yeri için toyaklar oynatabız. Отыйм дисәң, язылып өлгер. Хәзер илдә абунәчеләр 10 көнлеге бара. 13-нә кадәр язылучыларга 13%-ка кадәр ташлама ясала. Почта Россия совместно. Россия почтасы нәшриятләр белән берлектә 1700 төрдәге газет-журналга язылу бәясен төшерде. Казанда аерым темага багышланган басмаларны яратып укыйлар. Районнарда җирле яңалыкларга өстенлек бирелә. Бүген Татарстан иң күп укый торган төбәкләр исәбенә керә. Газет-журналларга язылучылар ел башыннан 2 миллионга җиткән. Моны заманча технологияләрнең килүе белән бәйләп аңлаталар. Пандемия сәбәпле өйдән чыкмаучылар аеруча өлкәннәр өчен онлайн язылу мөмкинлеге бар. Материаллар да интернетка яраклаштырыла. Иң мөһим әйбер ул безнең калган журналларның да интернет белән актив рәвештә бәйләнештә булуы. Мисал өчен Казанлылар журналларында хикаяне укып кына калмый укучы, ул инде аның социаль челтәренә күчеп, нинди комментарий да калдыра ала. 13 декабрьгә кадәр өлгерергә теләүчеләр почтага мөрәҗәгать итәргә яки сайт аша язылырга мөмкин. Инзилә Хусаинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Ул физик мөмкинлеге чикле спортчылар арасында кул көрәше буенча 10 тапкыр Татарстан, берничә мәртәбә Европа, дөнья чемпионы булган шәхес. Хәзер 7 дистәне ваклаганда да спортның яңа төрләрен үзләштерә. Үзе тренерда. Тиздән тагын бер ярышка әзерләнәләр. Яршаллыда гомер итүче Фәнис Нуретдинов һәм аның спортчы дуслары ничек шөгыльләнүен Илшат Аюпов күреп кайтты. Фәнис Нуретдинов спортның әлеге түрі белән күптән түгел шөгыльләнә башлый. Кул көрәшендә инде зур үрләр яулаган, шуңа хәзер үзен башка өлкәдә сынарга җыена. Декабрьнең 17-сеннән 20-сенә хәтле чемпионат мира була Мәскәүдә. Быдыен када уздырыла инде. Шунда без 6 спортсмен җыенабыз инде. Ришат Фазуллин, Николай Бертников, Сергей Круглов, ике хатын кызыбыз бара безнең, Гөлназ Гелбетдинова бара, Августа Биляева бара инде һәм мин. Әлеге залда алар атнага 2 тапкыр җыелалар. Монда зур спорт белән шөгыльләнүчеләр дә, сәламәтлеген ныгытырга килүчеләр дә бар. Инвалидлар сораулары буенча алар белән эшлим. Үзем инвалид советской армии күз буенча. И көрәшәм. Менә 37 яшьтә көрәшә башладым. Хәтле штангалар герләр күтәрәдем Сабантуйда. Не хватает охвата. Августа Биляева кайчандыр 2нче төркем инвалид була. Спорт ярдәмендә 3нче төркемгә күчтем ди. Хәзер әлеге төрдә рекордсмен.
Рекорд мира поставила в своем возрасте. Дөнья рекорды куйдым. Дөрес, мин әле бик озак шөгыльләнмим. Ярышларга бергәләшеп йөрибез. Командабыз дус тату. Әлеге спорт залында шөгыльләнү өчен бүтән мөмкинлекләр тудырылган, ә инде җитмәгән снарядны алар үз куллары белән ясый. Менә әлеге кул көрәше өчен өстәлне дә Фәнис Нуруддинов үзе ясаган. Әйдәгез, егетләр, давайте, көрәштек. Плечи. Кул көрәшендәге уңыш серләрен ул хәзер башкаларга өйрәтә. Монда да көчкенә җитми, техника белү кирәк. Фәнис Нуруддинов ул бит инде безнең армспорт буенча дөнья чемпионы һәм Европа чемпионы. Аның монда булуы һәм бөтенесенә аны күрү һәм үзенең дә алар белән бергә шөгыльләнүе әлбәттә башка инвалидларга үрнәк булып тора. Һәм алар Фәнис абыйлары кебек, аның кебек булырга тырышалар. Тиздән Яршаллының 6 физик мөмкинлеге шикле спортчысы дөнья чемпионатына җыена. Яңа үрләргә, яңа рекордлар куярга теләкләре шиксез аларның. Яршаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Яңа елга кадәр бер ай вакыт бар, башкала бәйрәмчә бизәлә башлады инде. Берничә майданда чыршы куялар. Иң матурларның берсе химиклар мәдәният сарае янында булыр дип көтелә. Яңа елның төп бизәге Казанда беренчеләрдән булып химиклар мәдәният йорты янында куела. Традиция буенча аны биредә Казан оргсинтез җәмгыяте эшчеләре урнаштыра. Берничә көн һәм яшел гүзәлкәй әзер булачак. Хәзерге вакытта металл детальләрен җыеп, каркасларын бетердек. Хәзер анасын тотынабызда йылдызларын куя башлыйбыз. Чыршы 21 метрлы. Шәһәр халкы ачылышны зарыгып көтә дә инде. Бигрәк көтәбез. Түземсезлек белән көтәбез. Иртә куялар бик яхшы. Конечно, придем сюда посмотреть. Самое главное, чтобы, ничего не закрыли, чтобы все как бы так оставалось, как сейчас, как вижу, чтобы было красиво. Без ел сайын киләбез, һәм бу чыршы бик матур була. Чыршы тирәсендә шугалак һәм боз шәһәрчегедә булырга тиеш. Бәйрәм күркенең утларын 25 декабрьдә кабызачаклар. Әлеге сәгать кәменә шулар иде, уңышлар сезгә һәм иң мөһиме, сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне Ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Майстер белән берлектә барлык нишкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның өчде проектын китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон номер 260-766. Данил Майстерга һәр клиент кадерлем. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда сүрән көн 14 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада аязучан болытлы һава 15 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы 13 градус. Төньяк көнбатыштан Орча Кукмара Балтачта явым-төшемнәр көтелми 14 градуска кадәр суыта. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәлдә аяз көн 13 градус салкын. Чистая Нурлатмамада Ширмешәндә кояшлы көн 16 градуска кадәр салкын. Төнлә республикабызда урыны белән 20 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлавык сак булыгыз. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка урулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә башыда кабатлана. Арка авырта, көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә умыртка баганасын операциясыз роботлар дәваларга булыша. Доктор Остка килегез. Җайлы гына авыртусыз тормышка кире кайтырга мөмкин икәненә инаныгыз. Хәзер үк шалтыратыгыз. Роботлар дәвалавын отышлы бәядән алырга өлгерегез. Мәркәзебез Казанда аяз көн, көндез 13-15 градус салкын. Җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 771 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Җирнең магнит кыры тыныч. Күргәнегезчә урамда салкын. Җылырак киенегез, сәламәтлегезне сакларга тырышыгыз.